Это вашей не было, что ли? Она вот стояла под, ребенок плакал, сидел без одного носка. Бу хәл төнлә Казанның Белинский урамында килеп чыга. Юл кырыендагы кибетләрнең берсенә кечкенә бала таптым дип бер кеше килеп керә. В магазине стою, заходит вот молодой человек с ребенком. Кибеттә басып торган бала тоткан егет керде, аның артыннан ук шушы хатын-кыз үзе аты юлы белән баланы сүгә. Егет әйтә, ашыгыч ярдәм белән полиция чакыртыгыз әле. Баланы үзең генә урамда калдырганнар. Ата-анасы исерек ди. Помощь или полицию. Шунда ук полиция һәм табиблар килә. Әни кеше дә табыла. Аның баласына 10 ай булып чыга. Хәзер икенчесен көтә. Төн уртасында кызын алып урамга чыгып китүен иренең кул күтәрүе белән бәйләп аңлата. А ребенку среди ночи спать не надо? А меня убивать надо? Кто вас убивал? Кусать. Муж. Елап ятучы 10 айлык бала авиатөзелеш районындагы ишек алларының берсендә менә шушы эскәмиядә табыла. Шаһитләр сүзенә караганда Нарасыйның баш киеме дә, аяк киеме дә булмаган. Һәм кем белә, битараф булмаган узып баручылар очрамаса, әлеге хәл ничек тәмамланган булыр иде икән? Разве шулай була, 9 ай буе карсагында күтәреп йөргән, имезгән, ашаткан, эчеткән. Шундыйларны нәрсә өчен шул сабый балаларны шулай иттереп мисхал итәргә кирәк. Мурашки по коже. Әлеге хәлне ишеткәч, каз тәннәре чыкты. Андый әниләрне хукукларыннан мәхрүм итәргә кирәк. Яшь әнине полиция алып китә, баланы табиблар хастаханәгә илтә. Балык булмаганнар белән эшләүчеләр бу баланың әнисе кем икәнлеген ачыклаган. Ул полиция бүлегенә китерелә. Аңа карата балык булмаганнарны тәрбияләүдә үз вазифасын үтәмәү маддәсе буенча административ эш кузгатылды. Бу хатын профилактика күзәтүенә дә алынды. Әлеге эш буенча материаллар тикшерү комитетына җибәрелде. Тикшерү комитеты исә хәлнең сәбәпләрен ачыклау белән мәшгуль. В настоящий момент выясняются все обстоятельства. Хәзерге вакытта баланың ничек шундый куркыныч хәлдә калуын ачыклыйбыз. Шаһитләрдән сорау алына, хәлнең барлык шартлары ачыклангач, процессуаль карар кабул ителәчәк. Бу хәлне бүген прокуратурада тикшерә башлады. В настоящее время по данному факту Бәлек булмаганнар арасында хукук бузу һәм аларны карамауны кисәтү турындагы закон үтәләме юкмы икәнне дә тикшерәбез. Әлеге гаилә полиция бүлегендә исәптә тормаган. Моңа кадәр хукук бузу очраклары теркәлмәгән. Хәзерге вакытта 33 яшьлек әни кешене өенә җибәргәннәр. Кызы балалар стационарында. Ялангач килеш салкында яту сәламәтлегенә йогынты ясаганмы, юкмы икәнлекне табиблар тикшерә. состояние ребенка вне опасности, то есть Тормышына куркыныч янамый, беренче карашка сәламәтлегенә җитди зыян килмәгән. Әнисен шуңа күрә генә өенә җибәрделәр. Баласына зыян килгән булса, җибәрмәсләр иде. Хәзер аны әнисеннән алырга да мөмкиннәр, чөнки тулысынча тикшерергә кирәк. Кызның озак вакыт шундый шартларда яшәвен исәпкә алып, аның башка яра җәрәхәтләре дә булырга мөмкин. Әнисе шулай төннәрен салкында ничә тапкыр калдыргандыр бит. Хукукларыннан мәхрүм итерләрме, вакытлыча гына чикләрләрме? Тик бу инде шундый беренче очрак кына түгел. Әле 4 ай элек кенә баласын кыйнап видеога төшереп торган әни кешене февральдә ирегеннән мәхрүм иттеләр. Былтыр гыйнварда исерек килеш баласын сарайда онтып калдырган яшь ана да хәзер рәшәткә артында. Челюскин урамында баласына типкән әнинең хукуклары ярты елга вакытлыча чикләнде. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Константин Бушуев, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы.